Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Шүп вакытында чыгарылмыйм. Герцен урамындагы 94-нче йортта яшәүчеләрне тагын нинди проблемалар борчый? Кем гаепле һәм нәрсә эшләргә? Аурулар саны арта. Республика буенча бүрек вакытта грипп һәм ковидтан вакцина ясыйлар. Зәйдә искәрмә түгел, прививка алырга теләүчеләр күпме? 20 ел төрмәдә үткәрү өчен наркотикны нинди күләмдә сатарга кирәк? Мәсьәлә шәһәр судында хәл ителә. Җавапны ике хөкем ителүче белә. Атнага бер тапкыр Герцен урамындагы 94-нче йортта яшәүчеләр үзләренең ишек аларында урам җыештыручыларның әнә шундый ешлык белән күрә. 10 ел дәврендә халык идарәче компанияләреннән канәгатьләнерлек хезмәт күрмәдек ди. Бу вакыт эчендә алар саны 2 булган. Беренчесе күптән түгел йортка хезмәт күрсәтүдән туктаган, икенчесе әле теләгән нәтиҗәләргә ирешә алмыйм. Җирле халык һәм аларның проблемалары белән безнең иҗат төркеме танышты. Факт лицо, пожалуйста, вот мусор не убирается. Вот такая вещь. Виктор Еланский Герцен урамындагы 94-нче йортта төзелгәннән бирле яши. Шу проблемасы соңгы 10 елда кискенләште ди ул. Башта йортка 7-нче ЖЭУ идарәче компаниясе хезмәт күрсәткән. 2021 ел ахырында оешма хезмәт итми башлый. 2022 елның июлендә йорт Первый поселок идарәче компаниясе карамагына күчә. Ләкин җирле халык артык үзгәрешләр сизми. Аларны иң элек шу борчый. Мөрәҗәгатьне халык контроле порталында да калдырганнар. Горизаның статусы эштә. Хәер, урам җыештыручыларның эшләве чыннан да күренә. Ләкин җирле халык сүзләренчә бирегә алар сирәк, атнага бер тапкыр килә. Ризасызлыкның икенче сәбәбе подвалда яшеренә. Да, подвал открыт был. Его топило до этого. Иҗат төркеме бу йортта булган чакта тропадан су агып торган. Яшәүчеләр сүзләренчә ул инде бер атнага. Халык шул сәбәпле зур түләүләр килер дип курка. Һәм 3 февральдә имзаланган 92-нче номерлы хөкүмәт карарына сылтама ясыйлар. Ул әлеге ай башыннан үз көченә керде. Йортта яшәүчеләр исәп-хисап буенча түләүдән баш тартмыйлар. Бары тик тиешле хезмәт күрсәтүне генә көтәләр. Бер сайтның мәгълүматлары буенча Первый поселок җаваплыгы астында 40-ка якын йорт исәпләнә. Район башкарма комитетым халык контроле порталында җыештыру эшләре башкарылды дип җавап язган. Гаризада статусын хәл ителгәнгә үзгәртте. Хезмәт күрсәтүче оешмадан иҗат төркеме аңлатмалар ала алмады. Әлмәт районында муниципаль депутатларның өстәмә сайлаулары узды. Аппак, Кәләй, Иске Михайловка һәм Мәмәт авыл җирлекләрендәге 4 участокта 380 сайлаучы исәпләнә. Алар 15 кандидат арасыннан сайларга тиеш иде. Мәмәт халкы бәйрәм итәм, авылда сайлаулар узам. Кыймак, тәбикмәк, кайнатма, җиләк җимеш. Җаваплы көнгә һәркем әзерләнгән. Берәүләр пешергән, икенчеләре кышка запасларын алып чыккан. Мәмәт авылында бер депутат вазифасы бушаган. Конкурс бар, бер урынга 3 кеше. Кандидатлар арасында Миләүшә Гыйләҗева да бар. Ул быел федераль проект кысаларында капиталь ремонт үткәрелгән җирле мәктәп директоры. 13 сәгать эчендә Мәмәт сайлау участогында 92 кеше тавыш бирергә тиеш. Башта сайлаучы металл эзләгеч рамкасы аша уза. Температурасын үлчәтә, саклану чаралары һәм ручка ала. Участоктагы мондый кагыйдәләр пандемия чикләүләреннән бирле сакланып калган. Мәмәттә участок комиссиясе мәгълүматлары буенча беренче 3 сәгать эчендә 18 кеше тавыш биргән. Ләлә Вәлиева иң өлкән сайлаучыларның берсе. Аңа 83 яшь, 50 ел Мәмәттә яши. Ханым кайчандыр үзе дә җирле сайлау комиссиясе әгъзасы булган, 43 ел укытучы булып эшләгән. Бу вакыт эчендә аның аша күпме сайлаучы һәм кандидат үткәндер, Ләлә апа инде барысын да хәтерләп бетерми. Әмма сайлау комиссияләренең заманча белгечләре быелгы тавыш бирү буенча төгәл саннар китерә. Барлык кандидатлар да теркәлде. Тавыш бирүне 23 комиссия әгъзасыннан торган 4 участок комиссиясе әзерләде һәм үткәрде. 11 сентябрьдә тавыш бирү иртәнге сагать 7-дән кичке 8-гә кадәр дәвам итте. Тавыш бирүдә 380 сайлаучының 272-се, ягъни 71,58% катнашты. Сайлау барышын 14 кеше күзәтте. Территориаль комиссия статистика буенча Әлмәт районында төш вакытында барлык сайлаучыларның 50% килгән. Коронавируска каршы прививканы борын аша алу республика поликлиникаларында актив кулланыла. Зәй район үзәк хастаханәсендә бүгенге көндә 5000-гә якын доза ковидка һәм 11000 гриппка каршы вакцина саклана. Прививкалау кампаниясе ничек уза, Адилә Борханова белән. Масочку снимите, пожалуйста. Одну ноздрю закройте. И при вдохе я буду вам впрыскивать, ладно? Молодец. Моңа кадәр энә белән ясалган ковидка каршы прививканы хәзер яңа сол борынга сиптерәләр. Бу шул гам ковид-вак. Минҗихан Зиннурова вакцинаның шул юлын сайлаган, иң мөһиме файдасы гына булсын ди. Минҗихан апа бер юлы грипптан да прививка ясата. Все-таки ковид бик куркыныч чир бит инде.
хронический ширләр күп булгач, алар бит осложнение бирәләр. Шуңа күрә ясыйм, үзем үз теләгем белән килеп ясыйм. Прививкалар грипптан да ясыйм, ковидтан да ясыйм ел саен. Прививканы борын аша ясаткач 2 сәгать дәвамында төшкерергә, сеңгерергә ярамый, тәмәке тартудан тыелып торырга кирәк. Район үзәк дәваханәсендә борын аша сиптереп 2 атна эчендә 40 кешегә коронавируска каршы вакцина ясалган. Бұл оның методлары тоже бүтінісі эшләнгән. Біз бұны инде эшлибез. Аны эшләр өчен безгә насадкалар кайтты. Шприцка кигертеп, шулай борынга сиптерер өчен. Булар безнең тоже җитәрлек дәрәҗәдә бар. Өлкән яшьтәге Нәҗибә Насырова да эпидемиологик хәлнең катлаулана баруын исәпкә алып, вакцина ясатырга булган. Бер килгәч гриппка каршы да прививка алырга булдым ди. Ел сайын прививка ясыйм. Ширлемескә. Бүген грипптан да, коронавирустан да прививка ясарга килдем. Бүгенге көндә коронавирус таралу белән беррәттән грипп белән авыручыларның да көннән-көн артуы күзәтелә. Шуңа күрә табиблар 2 авырудан да бер юлы прививка ясатырга киңәш итәләр. Район үзәк дәваханәсенә коронавируска каршы 4700, гриппка каршы 10800 доза вакцина кайтарылган. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 11-шәр җинаять эпизоды. Әлмәт шәһәр судында наркотиклар сату турындагы эшне карауга керештеләр. Гаепләнүчләр эскәмиясенә закладка ясаган яшьләр эләккән. Егетләргә иң күбе дигәндә 20 ел ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Физик дәлилләр итеп алынган телефоннар саны урта электроника кибетенең берничә киштәләрен тутыру өчен җитәрлек булыр иде. 2 яшь егет закладка ясауда гаепләнә. Аларга 2 дистәдән артык җинаять эпизоды теркәлгән. Егетләр бу эшчәнлекләрен 2021 елның сентябреннән 2022 елның мартына кадәр җәелдергән. Иң күңелсез очракта егетләр 15 яки 20 елга иректән мәхрүм ителергә мөмкин. Наркотик сатучыларның товарларыннан һәм хезмәтләреннән кулланучылар исә хәзер эш буенча шаһитлар булып үтә. Утырыш барышында лаганча хөкем ителүчеләр җинаять урыннары буларак еш кына Северный гараж кооперативы һәм Новосел бакчачылык ширкәтен сайлаган. Алдагы утырышларда суд тикшерү тәмамланды. Хәзер шаһитлар арасында сораштыруга күчәргә тиешләр. Егетләр тулысынча гаепләрен таныган. Фикер алышуга керешү һәм аларга әзерләнү өчен суд 22 сентябрьгә кадәр тәнәфес алды. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе беренче сыйныф укучыларын җәяүләргә багышлады. Нәни буларына карамастан тантана җитди төстә узды. Укучылар ант бирделәр, автоинспекторлар белән юитләр аларны кабул итте. Чарада мөхтәрәм кунаклар арасында ЮХИДИ ветераны һәм республиканың ата-аналар комитеты рәисе дә булды. Яшь хәрәкәт инспекторлары бүген остазлар ролендә. Алар 25-нче мәктәпнең 1-нче сыйныф укучыларына юллама бирәләр. Әле кичә генә бу сабыйлар бәләкәч балалар бакчасына йөргән. Хәзер алар мәктәп укучылары, тәрбиячеләре аларга юл кагыйдәләре турында сөйләргә килгән. Соңра укучыларга юл йөрү кагыйдәләре турында әкият күрсәттеләр. Төп герой аларны үтәмичә яшәп була дип уйлыйм, ләкин инспекторлар белән очраша. Җаваплы җәяүлеләр сафына керүчеләр арасында 1-нче сыйныф укучысы Марат та бар. Әкият героеннан аермалы буларак ул кагыйдәләрне төгәл беләм һәм аларны үтим. Мәктәптән кайтканда яшел утка һәм җәяүлеләр юлынан гына йөриячәкмен. Когда буду идти со школы. 4-нче сыйныф укучысы Ратмирның тәҗрибәсе күбрәк. Малай 2 еллык инспекторлар сафына кергән. Өстәвенә ул юитларның командиры да. Ратмирның шиге юк, аның отряды 1-нче сыйныфка баручыларга ярдәм итәрлек мөһим эш башкара. Чтобы они в будущем соблюдали правила. А для чего? Бу киләчәктә аларга кагыйдәләрне үтәсен өчен кирәк. Башкача булсам, штраф яки авариягә юлларга мөмкин. Жертвой стать ДТП. 1-нче сыйныф укучыларының җәяүләргә багышлануына яшь инспекторлар гына түгел, аларның улы хезмәттәшләре дә шаһит булды. Уку елы сезнең өчен бик яхшы үтсен. Тәртип аеруча юлларда 5лек булсын. Барысы да кагыйдәләрне белә. Афәрин, сезгә бүген үк 5лек куярга мөмкин. Уже можно ставить вам 5. ЮХИДИ ветеранны сабыйлар өчен юлда үзеңне тоту имтиханны уздырды. Ул балаларның мөһим этабы башлануын билгеләп үтте. Сезнең тормышыгызга шундый матур чор килде. Теләгем шул ук составта мәктәп елларын тәмамларга язсын.
и в таком же составе завершили школьные свои годы. Ota-onalar jamg'iyati raisi yoqtiliq qaytartuvchi elementlarning majburiy yuritiluini eskartdi. Ramazan Shaydulin bolalarni o'quv yili boshlanu bilan tabrikladi. Bu yo'l sizning uchun yengil ham qiziqli bo'lsin. Avval qo'rqinchsiz bo'lsin uchun yo'l harakati qoidalarini esingizda tuting'iz. Zalda Etiler Совета vakili de bor edi. Siz hozir zo'rlar turmushingiz uchun javobliq sizning ustida. Maktabga o'zingiz borasiz, har vaqt o'ngga ham so'lga qarab yurigiz. E'tiborli bo'ling'iz. Tantanali ravishda ont bergandan so'ng jeyularga yo'l harakatida qatnashuvchi daftarlarini bo'lak etdilar. Tog'ida ko'proq yo'naliqlar ham topshiruvlar bilan bizning rasmiy saytimizda tanisha olasiz. Biz sotsial chetlarlarda bor xabarlar yo'lag'iz. Bugunga mana shular, eson-emin bo'ling'iz.